Хәерле көн, исәнмесез хөрмәтле әти-әниләр һәм килгән кунаклар. Без сезне Казан гаилә үзәгендә күрүебезгә бик шатбыз. Сез Алмаз белән Элинаның законлы никахларын теркәү тантанасына җыйналдыгыз. Ә хәзер әйдәгез, алкышлар астында кияү белән кәләшне каршылыйк. Сәфәргалин Алмаз Рәүф улы белән Вахитова Элина Аяр кызының законлы никахларын теркәү тантанасын ачык дип игълан итәм. Алмаз, Элина, бүген сезнең тормышыгызда зур һәм шатлыклы вакыйга. Бүген күңел түрендә йөрткән теләкләрегезнең, өмет һәм хыялларыгызның кавышкан көне. Гомер юлыннан икәү бергә атлаган чакта, бер-берегезгә карата булган йөрәк җылысын, ышанычыгызны һәм уртак омтылышыгызны һич тә җуймыйча еллар буе саклап барыгыз. Уңышларга бергә шатланып, бер-берең өчен ихлас күңелдән кайгырту белән яшәгәндә генә бәхетле гаилә төзергә мөмкин. Хөрмәтле яшьләр, сезнең никахыгызны теркәгәнче никахка ризалык бирүегезне сорыйм. Ир белән хатын булу өчен туган теләгегез нык һәм тирән уйланганмы? Иреклеме? Гомер юлын ахыргача бергә үтәргә һәм бер-берегезгә тугры калырга сез ризамы, кияү? Кәләш, сезнең уртак теләккә нигезләнеп никахыгыз рәсмиләштерелә. Шуны раслап, атлар язуына имзалар куюыгызны сорыйм. Бирегә узыгыз. Россия Федерациясының гаилә һәм никах кодексына нигезләнеп, бүген 2021 елның 27 февраль көнендә Татарстан Җәмгыяте башкаласы Казан шәһәрендә сезнең никахыгыз законлы рәвештә теркәлде. Сезне бүгеннән ир һәм хатын дип игълан итәм. Котлагыз бер-берегезне. Балдак борынгыдан гаиләнең бердәмлек билгесе, бер-береңә тугрылык, сөннәс, мәхәббәт символы булып санала. Алмаз, Элина, гаиләгезнең бәхете, күңелләрегезнең сафлыгы, хисләрегезнең ныклыгы символы итеп, балдаклар алмашырга чакырам. Рәхим итегез. Балдакларыгызны күрсәтегез әле кунакларга. Хөрмәтле яшьләр, сез бүген ике язмышны бергә куштыгыз һәм бердәм Сәфәргалиннар гаиләсен тәшкил итәсез. Сезне яңа тормышка аяк басуыгыз белән чын күңелдән тәбрик итәм. Алдыгызда кыенлыклар очраса, аларны бергәләп җиңәргә өйрәнегез. Авыр чакта бер-берегезгә таяныч булыгыз. Мәхәббәтегез тигез булсын.
хисләрегезнең яктылыгын гомер буе саклагыз. Хәзер сезгә беренче уртак булган документ язылышы турында таныклык тапшырам. Котлыйм сезне, бәхетле булыгыз. Кадерле яшьләр, бүген сезне котлап кунаклар килгәннәр. Шулар арасыннан сезнең өчен иң кадерле кешеләр әти-әниләрегез. Хөрмәтле әти-әниләр, бүген сезнең өчен дә бераз моңсу һәм кадерле мизгелләрнең берсе. Әле яңа гына тәүбә адымнарын атлап, беренче тапкыр әнием, әтием дип дәшкән сабыйларыгыз бүген олы тормыш юлына аяк басалар. Балаларыгыздан авыр сүз ишетмичә, аларның якты йөзләре тормышыгызны тагын да тулыландырып торсын. Җан биргән, иркәләп үстергән җимешләрегезнең игелеген күреп, озак яшәгез. Котлыйм сезне. Сез, кадерле яшьләр, әти-әниләрегез янына барып, алардан беренче котлауларны кабул итеп алыгыз. Рәхим итегез әти-әниләрегез янына. Әти-әниләргә алкышлар, хөрмәтле кунаклар. Яшьләр, кире урыннарыгызга басыгыз. Хөрмәтле кунаклар, барлык яңгыраган матур теләкләргә кушылып, сезне дә яңа туган яшь гаиләне котларга чакырам. Рәхим итегез, котлагыз яшьләрне. Яшьләр, алга чыгыгыз әле бераз. Яшьләр, алга чыгыгыз, ярыймы? Алгарак.